Aldağı qıtla sələmin biz Zor Çirkley avılında doğub üsken hürmetli milletteşimiz Yagudina Najiye Seyit kızına yolluyuz. Bugün ol özünün 70 yaşlık yubileyli doğan günün karşılığı. Kürkem gümür tantanası bilen ihlastan ınığı Meryem, turmuş ipteşi Radik, balaları Aliye, Azaliya, Amir, qıda-qıdağıları Zinnur hem Najiye qıtlap en жылы dileklerin jitkireler. Yaratkan, süyüklü, Gaziz әбікәйім, дәу әнекайыбыз. 1961 yılının 26 iyununda Zor Çirkley avılında yoqti dünyaga avaz salgan bulgan. Gadi avıl balası bik tırış, tıynak, matur kız bulup üsse. 1970 yılını bulaşak turmuş ipteşi, kadirli bababız Yagudin Ferit Kaşaf olunu şıratıp, kürkem gailelerin kırganlar. Мәхәббәттә балаларын тәрбияләп үстереп, 41 yıl матур гомер кичерделәр. Кызганычка каршы, 2014 елны бабабыз, әбиебезнең пар канаты мәңгелеккә бездән китеп барды. Сынык канат булып бу тормышта яшәсә дә, аның бер генә минутта ялгыз булганы юк. Күп санлы бала оныклары анарга эш пошырырга бирмиләр. Яраткан әбиебез, сөекле дәвәниебез, рөхсәт ит сине бүгенге юбилейлы туган көнең белән котларга. 70 яшь, ул инде картлыкның түренә аяк атлау дигән сүз. Узган гомерең матур җыр сыман, күпләре сыкланырлык. Туган кардәшләрең, дус ишләрең, күршеләрең сине яратып, хөрмәт итеп яшиләр. Бу дөньяда яшәүнең мәгънәсе дә шул гына бит. Раббым, сиңа алда бик күп юбилейлар, саулыкта, исәнлектә каршыларга насыйп итсен. Ягымлы карашың мәңге безгә яшәргә көч, дәрт бирсен. Синең дугаларың ярдәмендә хәер фатихаларыңны алып, без дә үзебезне бәхетле итеп хис итик. Картлыгың ак уюктай, ак мамык шәлдәй, ап-пак чәчкәдәй бик тыныч, тулы иман, аек акыл белән уссын. Мең рәхмәт булганың өчен, безгә ярату, сөю назы бүләк иткәнең өчен. Әбекәй диеп дәшәргә бар минем якын кешем. Аның гына киңәшеннән башлыймын мин һәр эшен. Хылкы күркәм, күңеле нечкә, йөрәге җылы аның. Имин атсын газизыбыз алда килгән һәр таңын. Бала оныкларың сиңа меңләтә рәхмәт әйтә. Күркәм картлык кичерергә бу дөньяда ни җитә. Шәй табыны артларында күккә куллар шиясең. Һәр бер бала оныгыңа дуга кылып көясең. Я бер Ходам, бир саулыгын ягымлы әбекәйгә. Язсын безнең белән бергә 100 яшенә җитәргә. Хөрмәтле Наҗия Сәетовна, юбилеегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Күркәм җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Akkan sular kebek, Elegine yiydin yeşlikte. Moңсуланма ömür gözün jitkeş, Şal şeşlerin bigirek kilişer. Güzel şırın ömürün urtası, Altın tesle matur bir şırın. Yubileyin bilen kutulap siğa, Bülek bulsun elle bu jırın. Мәхәббәтнең татлы җимешләре бүген сиңа терәп тормышта. Янәшәңдә дуслар туганнарың, сакланырлык синең язмышка. Güzel şırın ömürün urtası, Altın tesle matur bir şırın. Yubileyin bilen kutulap siğa, Bülek bulsun eli bu jırın.
шырың бәхет ағашы